بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت ياسى بولغان الله اسمه بلن اختبارغزغا بيت الله الله يرتى مسجد хакында хәзер сезләрнең күңел шарифларыгызга мәгънәви орлыклар шешәбез. Раббым, хикмәт белән аш күңелемне, халкым аңдасын сүземне. Мәшет сөю шиганагыдыр. Шын белем сөю белән хасил булар. Чөнки сөю ул якынлашудыр. Мөэмин мәшеткә сөю белән керер. Мәшеттә һәм мәшеткә сөю саклар. Мәшеттә мөэминне сөяр. Икесе бергә булганда сөюләре камиллеккә кавышыр. Мәшет һәм мөэмин сөюләрен башкалар белән бүлешсәләр, бу тагы да бер мөкаддәсияттер. Бу караштан мәшет булган һәр җирдә сөю бардыр. Гыйлемне сөю белән өйрәтер. Шул сөю белән уртаклашыр. Мәшет үзенә сыйынганнарга сөю таратыр. Гыбадәт иткәннәргә сөю багышлар. Инанганнарга сөю белән карар. Ялмайганнарга сөю саклар. Үзенә сөю белән килгәннәргә исә шын сөю күрсәтер һәм шын сөюне татытыр.